Müslüm Йөрәге скверында тормыш тамчысы акциясы үтте. Анда район үзәгендәге мәктәпләрнең 7-11 сыйныф укучылары катнашты. Беслан фаҗигасы курбаннарын 1 минутлык тынлык белән искә алганнан соң район башлыгы укучыларга теләкләрен җиткерде. Нәрсә генә булмасын, кем генә котыртмасын, дуслармы, читтән килепме, интернеттанмы, башта башыгыз белән уйлагыз. Бу шулаймы, юкмы? Ак ул һәрвакыт ак, кара ул кара. Һәм сез бер генә әйберне өйрәнергә тиеш мәктәптә. Дөреслекне эзләп таба алырга өйрәнергә тиеш. İçtimai Совет рәисе Рушад Солтанов акцияның әһмиятен аңлатты. Әфган сугышы ветераны Алмаз Солтанов төрле урыннарда калдырылган телефон, сумка, сәгать кебек әсбапларга, шикле предметларга тимәскә, алар хакында тиешле органнарга хәбәр итәргә чакырды. Район башлыгының коррупцияга каршы сәясәт буенча ярдәмчесе Наил Бадретдинов интернет челтәрләрендә сак булырга, төрле чакыруларга кушылмаска, шикле төркемнәрдә теркәлмәскә өндәде. Кызганычка каршы бүгенге көндә интернет челтәрләрендә барырга килә торган информациялар кайбер вакытны бик тискәре җыгынты ясарга мөмкин. Тискәре вакыйгалар булмасын өчен ата-аналарга да әйтәсе килә, балаларга игътибарлы булыйк. Аларның интернетта нәрсә белән кызыксынганын карап белеп торыйк. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хәбибуллина бу чараның балаларның аңын үстерү, тәрбияләр өчен оештырылганын ассызыклады. Әлбәттә, иң беренче чиратта менә шушындый фаҗигаләр кабатланмасын өчен, балаларның аңын үстерер өчен, тәрбияләр өчен оештырыла. Бик кызганыч, аяныч, 185 баланың һәлак булуы безнең өчен дә зур тәэсир. Бүген Müslüm Йөрәге скверында үткән чара кирәк, чөнки бала һәм өлкәннәр терроризмга каршы булырга тиешләр, уяу булырга, Беслан фаҗигасын кабатламаска. Акция озагында 3 көн буе тоткынлыкта бер тамчы суга тилмергән балалар һәм өлкәннәрне искә алып, агачларга су сибү оештырылды. Наиля Салахова, Динар Нуртдинов, Müslüm телевидениесе.